Тугры эфирда яңалыклар чыгарылышы, хәерле кич, студияда сезне мин Фәридә Сабирҗанова сәламим. Иңелек тапшыруның кайбер темалары хакында. 1 октябрьдән Россиядә һәм Татарстанда яңа законнар гамәлгә керде. Әлеге законнар шәһәрдәшләргә ничек тәэсир итә, Гүзәл Шихапова ачыклады. Эшсез калырга теләмиләр. Ябылырга тиешле Мираж клубы хезмәткәрләре митингка чыкты. Клиентларны күбрәк җәлеп итү өчен көтелмәгән адымга барган фотосалон хуҗасы исән эстрада йолдызына кабер ташы ясаган. Аутист балалар өчен үзәк кирәк. Миллион сумлык грант максатка ирешергә ярдәм итәрме? Хәбәрчебез белеште. 1 октябрьдән Россиядә һәм республикада яңа законнар гамәлгә керде. Татарстанда энергетик эчемлекләрне сатуны тыйдылар. Бу составында 1,2%тан алып 9%ка кадәр этил спирты, кофеин яки башка компонентлар булган эчемлекләргә кагыла. Тагын бер яңалык: Россиядә хәзер физик затлар да үзләрен банкрот итеп таный ала. Элек бу мөмкинлектән бары тик оешмалар гына кулланды. Гамәлгә кергән яңа законнар бездә үтәләме? Алар шәһәрдәшләргә ничек тәэсир итәчәк? Хәбәрчебез ачыклады. Нет, не слышали. Какой закон? 29 бистәдә урнашкан кибеттә сатучы яңа закон турында ишетмәдем ди. Әмма җитәкчесе киштәләрдән энергетикларны алдырткан. Бу закон безнең эшчәнлеккә әллә ни йогынты ясамаячак ди сатучы. Но они у нас не пользуются спросом. Якында гына урнашкан икенче кибеттә канатландыра һәм абсолют энергия белән тәэмин итә торган эчемлекләрнең рекламасы бөтен стеналарда диярлек ябыштырылган. Кибетче тартынып тормыйча безгә энергетикларның ассортиментын да күрсәтте. А у вас есть энергетики? Есть? Какие? Можете показать нам? Тагын бер кибеттә шул ук хәл: сатучы яңа закон турында бездән ишетте. Нет, я не в курсе. Первый раз слышу. Барлык хезмәткәрләр дә бу закон турында үзләренең җитәкчеләренә әйтәбез дип белдерде. Әгәр сатучыларга моның өчен штраф янаса, кулланучыларның сәламәтлегенә зур зыян килергә мөмкин. Энергетикларны чамасыз һәм еш куллану йокысызлыкка, депрессиягә, аш кайнату системасы авыруларына һәм хәтта үлемгә дә китерергә мөмкин. 1 октябрьдән Россиядә кулланучылар хокукын яклап тагын бер закон гамәлгә керде. Хәзер яңа канун нигезендә физик затлар банкротлыкка чыга ала. Бурычлы кеше үзенең түләргә сәләтсез булуын исбатларга тиеш була. Төп шарты: кредит бирүче банк алдындагы бурычы 500 мең сумнан артыграк һәм түләү кимендә 3 ай тоткарланган булырга тиеш. Әмма юристлар халыкка банкрот булырга ашыкмаска киңәш итә. Если гражданина признают банкротом, он... Әгәр гражданинны банкрот итеп танысалар, ул 3 ел дәвамында юридик фирмалар эшчәнлегендә катнаша алмый. 5 ел дәвамында аңа кредит бирмәячәкләр. Банкрот булуы аркасында җитештерүгә кагылышлы төрле бәйгеләрдә дә катнаша алмый. Аның бөтен милкен алачаклар, шәхси милкенә генә кагылмаячаклар. Әгәр фатир ипотекага алынган икән, банкрот торагыннан да колак кагачак. Гражданнар үзләре генә түгел, кредит бирүчеләр дә аның банкротлыгын сорап гариза тапшыра ала. Үзен банкрот итеп тануларын теләүче арбитраж судка мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Гүзәл Шихапова, Андрей Рачеев, яңалыклар. Гөмбә сезоны дәвам итә. Коткаручылар сүзләренә караганда, көзен гөмбәчеләрнең адашу очраклары ишайган. Төбәк буенча 7-8 кеше ярдәм сорап мөрәҗәгать иткән инде. Боровецкий, Түбән Кама милли паркы территориясендә Зәй, Алабуга, Минзәлә урманнарында адашучылар бар. Әгерҗе районында 3 бала басуда чыгу юлын таба алмыйча йөргән. Коткаручылар үзең белән телефон йөртергә, адашкан очракта ярдәм сорап 112 номерына шылтыратырга киңәш итә. Иң мөһиме, паникага бирелмәскә юл табуның табигый ысуллары да бар дип белгечләр. Чтобы войти в лесной массив, вы сначала должны определить. Урманга керер алдыннан үзеңнең кайда торуыңны яхшы белергә кирәк. Кояшның кайда икәненә игътибар итәргә, юлларның кайдалыгын карарга кирәк. Шуннан соң урманга керергә ярый. Мираж клубын яптырмаячакбыз. Шундый шигар белән түнге клубта эшләүчеләр бүген митингка чыкты. Клуб белән якын тирәдә урнашкан йортларда яшәүчеләр арасында тарткалаш инде 1 елдан артык дәвам итә. Суд карары нигезендә клубның подвалын сентябрьдә ком белән капларга тиеш иделәр. Тик эш бүген дә башкарылмаган. Йортларда яшәүчеләр суд карары үтәлешен таләп итә, ә инде Мираж клубы хезмәткәрләре эшсез калудан курка. Члены трудового коллектива остаются на сегодняшний день без средств к существованию. Эш урынына керә алмыйбыз, оешмабызны бетерәләр, милекне чыгаралар. Бу сүзләр бүген Мираж клубы үткәргән митингта яңгырады. Аны хезмәт коллективы һәм төнге клуб тарафдарлары оештырды. Понятно, что сегодня не Бүген бөтен кеше дә митингка килә алмады, әлбәттә. Һава торышы начар, күпләр авырый. Әмма мин бу оешма өчен бик борчылам, чөнки безне барысы да канәгатьләндерә иде.
Бина Сергей Федосовны исәпләнә. Аның вәкиле сүзләренә караганда, үз вакытында хуҗаны башкарма комитеттан алган булган. Ремонт ясаган, арендага биргән. Бүген биргә арендаторда эшләүчеләр дә җыелды. Некий Артамонов фамилиялы берәү төрле органнарга Федосов милегенә кагылышлы шикаятьләр яза. Ул аны бик авыр кичерә, проблеманы хәл итү өчен төрле чаралар күрә. Митингны оештыручылар таләпләрен җиткерде. Алар төнге клуб эшчәнлеген яклап үз имзаларын куйды. Петицияны башкарма комитет, прокуратура һәм республика җитәкчелеге исеменә юллаячаклар. Митингта клуб эшчәнлегенә каршылар да бар иде. Мы жильцы дома, которые борются. Без йортта яшәүчеләр үз иминлегебез өчен борчылабыз. Чаллы судының, югары судның карары бар. Ни өчен ул бүгенгәчә үтәлми? Бәхәс кызганнан кызды. Откуда вы нашли 16 миллионов закопать на подвал? А у нас их и нету 16 миллионов. Бәхәскә кайчан нокта куелыр? Без бу хәлне алга таба да күзәтеп барачакбыз. Ләйсән Ханова, Гүзәл Хәйбуллина, Яңалыклар. Узган ел белән чагыштырганда ачылган җинаятьләр саны бермә-бер арткан. Бүлекләре оешуга 97 ел тулу уңаеннан җинаять эзләү бүлеге хезмәткәрләре бүген журналистлар белән очрашты. Хокук сакчылары быел шәһәрдә кылынган халык арасында яңгыраш тапкан җинаятьләр турында тагын бер кат искә төшерделәр. Июль ахырында Чаллыда 44-нче комплекстагы бер юлы 3 үлемгә китергән аяныч хәл булды. Җинаятьче Ират йортка балконнан керә. Пенсионер карчыкны аның абыйсын һәм малаен үтерә. Тәүлек эчендә хокук сакчылары үтерүченең изенә төшәләр. Ул Түбән Камада яшәүче була. Мужчина, который дал признать показания. Ират гаебен таныды. Фатирга ул әйбер урлау максатыннан кергән. Хәзерге вакытта тикшерү эше дәвам итә. Проник с целью совершения квартирной кражи. 14 февральдән башлап Чаллыда хатын-кызларны талау очраклары ешайды. Җинаятләрне ачу вакытында 30 мең кешедән сорау алынган. Полициянең барлык бүлекләре җәлеп ителде. Ахыр чиктә 7 эпизодтан торган җинаятьченең изенә төшәләр. День Сабантуя у нас происходит еще одно нападение. Сабантуй көнне тагын бер һөҗүм очрагы була. Бу эш буенча инде без җинаятьчене тоттык. Ул шул ук 50-нче бистәдә яшәүче. Шаһитлар һәм оператив эш нәтиҗәсендә серияле җинаятьне ачып булды. Матбугат конференциясендә булган тагын бер тема ул машина урлау очраклары. Белгечләр сүзләренчә, мондый җинаятьләрне күпчелек алдан кемнең каян ничек урлыйсын уйлап, җинаятьчел төстә оешкан төркемнәр эшли. Хокук сакчылары ачкан соңгы резонанслы җинаять эше 7 кыйммәтле машина урлау очрагы. Была задержана группа. 3 кешедән торган төркем тоткарланды. Алар 2 ай эчендә 7 машина урлыйлар. Бу төркем машинаны урлап Татарстаннан читкә җибәрү буенча алдан схема төзеп эшли. Бу елның соңгы 9 ай нәтиҗәләре буенча Чаллы җинаять эшен ачу бүлеге хезмәткәрләре 750 эш ачыклады. Бу узган елга караганда 200гә күбрәк. Илсия Валиуллина, Гүзәл Хәбибуллина, Яңалыклар. Клиентларны күбрәк җәлеп итү өчен көтелмәгән адымга барган фотосалон хуҗасы исән эстрада йолдызына кабер ташы ясаган. Аутист балалар өчен үзәк кирәк. Миллион сумлык грант максатка ирешергә ярдәм итәрме? Хәбәрчебез белеште. Верхняя одежда Нортвинд в торговом центре «Арзан». Первый этаж, павильон 32. Нортвинд. Окружаем вас теплом. Детско-юношеский спортивный клуб «Будо» при поддержке компании «Нефтехимэнергосна» приглашает челнинцев на 7-й кубок «Будо» по карате. 3 октября в 9 часов в спорткомплексе «Витязь». Почетный гость соревнований сенсей Танака Токинори. Театр танца «Булгары» приглашает 7 октября во Дворец культуры КамАЗ на открытие творческого сезона с участием народного артиста Республики Татарстан, заслуженного артиста Российской Федерации Альберта Асадуллина. Начало в 19 часов. Информационный партнер телерадиокомпания «Чаллы ТВ». Оля, а что у нас там с рекламой? Даем, как обычно. Вот в прошлом месяце на 25 тысяч разместили. Так я не понял. А что так продаж-то мало? Столько денег вкладываем, а выхлопа-то и нет. Одни убытки. Все еще даете рекламу, как обычно? По старинке? А потом удивляетесь, почему эффекта нет? А могли бы заказать видеоролик у профессионалов и транслировать его на любом телеканале. Студия производства видео и аудиорекламы «Челны ТВ». Оперативно, качественно, профессионально. Игътибарыгызга яңалыклар чыгарылышы һәм без дәвам итәбез.
Тірі келеш көміп қойғандар. Шолы фотосалонларының бірсінде Хайкел тошына Алла Пугачеваның фотосуретін ясағандар. Сурет астына эстрада йылдызының үлі вақытын 2014 жылының 1 ноябрь етіп көрсеткенler. Әлгі вақиға интернет шілтерінде зор яңғыраш топты. Фотосалон қызметкерлері не үшін шундай адымға барған һәм құқық сақшылары мұны ничек бәялі? Бұл хақта келесі сюжетта. Әлеге фотосуретні салон директоры үзе ясаган болып шықты. 41 яшьлек Дмитрий Бурмистров біздің белән аралашырга теләмәде. Так, вы вообще выходите и мешаете работать. Ничего я вам рассказывать не буду. Салонда әлеге фотографияны еракка яшереп куйганнар. Иң беренче бу хәбәр ташын шәһәрдәшебез күреп ала. Хәзер әлеге рәссам хакында бөтен интернет шелтәре сөйли. Мәскәүнең масса күләм мәгълүмат чараларының берсенә ул булай дип аңлатма биргән. Мин ташны 3 ел элек ясадым. Алла Борисовна мин билгеләгән вакытны узып китте. Димәк, ул озын гомерле булачак. Мин моны игътибар җәлеп итәр өчен эшләдем, әмма халык арасында шундый кызыксыну уятыр дип уйламаган идем. Адвокат сүзләренә караганда, әгәр примадонна бу хакта үзе белеп алса, судка бирергә мөмкин. Мне тоже очень нравится творчество Аллы Борисовны. Я считаю... Миңа үземә Алла Пугачеваның иҗаты ошый, миңа калса үлү көнен күрсәтеп, артистның фотосын хәбәр ташына урнаштыру ямсыз күренеш. Ул мораль зыян өчен рәссамнан да, салон хуҗасыннан да компенсация алырга хокуклы. Гражданинның сурәтен куллану аның рөхсәте белән генә башкарыла. Әлеге фотосурәт хакында мәгълүмат республиканың прокуратура хезмәткәрләренә кадәр барып җиткән. Алар да чарасын күрәчәк бездә. По данному факту прокуратура республики накануне организовала проверку. Хәзер әлеге очрак буенча тикшерү бара, аны Чаллы шәһәре прокурорына йөкләделәр. Тикшерү барышында фотосалон хезмәткәрләренә бәя биреләчәк, нигез табылса чаралар күреләчәк. Тикшерү өчен 15 тәүлек каралган. Чаллы прокуратурасы 15 октябрьгә кадәр нәтиҗәләр чыгарырга тиеш. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. 1 миллион сумлык грант Чаллының чудо дети үзәге социаль юнәлешле проектлар конкурсында катнашып җиңү яулады. Иң зур бүләк 300 мең сумлык сертификат иде. Әмма оештыручылар аутизмнан интегүче балаларны су белән дәвалау проектын махсус призга лаек дип тапты. Нәтиҗәдә оешмага 1 миллион сумлык грант бирелде. Тик үзәкне ачу өчен бу акча гына җитәрлек түгел. Бинада ремонт эшләренең барышы белән хәбәрчебез Ләйсән Ханова танышты. 4 яшьлек Дарьяга 2 яшында аутизм диагнозы куялар. Әнисе Оксана Калмыкова әйтүенә караганда, бала уенчыкларга игътибар итмәй, исемнәр реакциясе булмый, инде балаларны чит кешеләрне бөтенләй яратмый. 2 елга якын инде алар хәзер психоневрология диспансерына чудо дети үзәгенә дәвалануга йөриләр. Алга китеш күренеп тора, ди Оксана. Хәзер инде алар түземсезлек белән үзәк бинасы ачылуны көтә. И будет, конечно, очень замечательно, если... Айрым бина булуын бик телибез, чөнки безнең балалар чит урынга авыр ияләшә. Ел сайын төрле урыннарга дәваланырга йөри башласак, бу начар тәэсир итәчәк. Дәвалануның нәтиҗәсе дә булмаска мөмкин. Үсешендә кимчелекләр булган аутист балалар өчен бина ГАЗ бистәсендә 1-18 адресы буенча урнашкан. Бирдә узак еллар музыка мәктәбе эшләде. Узган елның сентябрендә башкарма комитет бинаны чудо дети оешмасына бирү турында карар чыгарды. За год ремонтных работ мы поменяли окна, мы сделали электропроводку, силами родителей демонтировали пол, стены. Инде 1 ел бирдә ремонт бара. Чудо дети оешмасы җитәкчесе Ася Кислова әйтүенчә, барлыгы 2 миллион сумлык эшләр башкарылган инде. Грант өчен бирелгән 1 миллион сум бирдә су белән дәвалау бүлмәсе, бассейн ясау өчен тотылачак. Вот прямо вот на этом месте, где я стою, у нас будет бассейн 2 на 2 с глубиной 1,5 метра. Здесь будут проводиться индивидуальные занятия с детками и с инструктором. Ася Кислова да аутист балалар өчен үзәк ачу идеясы моннан 5 ел элек туа. Балаларны дәвалау белән психоневрология диспансерында шөгыльләнәләр. Ә инде медикаментларсыз усуллар белән шөгыльләнүче юк. Бина бүген көн таләбе. Тогда, год назад, к нам приходило 9 детей. Әле 1 ел элек кенә безгә 9 бала йөри иде. Быел инде алар 100-гә якын. Яшьләре дә төрлечә. 1 яшь ярымнан алып 15-кә кадәр. Бирдә ремонт төгәлләнгәч, үзәк тулы кешене эшли башлагач, без яшь чикләүләрен бетергә уйлыйбыз. Тик бу көнгә кадәр ерак әле. Бина бик иске, анда бер тапкырда капиталь төзекләндерү үткәрелмәгән. Ремонтны төгәлләү, җиһазлар урнаштыру ниһаять үзәкне ачу өчен тагын 20 миллион сум тирәсе акча кирәк. Әлегә чудо дети оешмасы эшләрне ата-аналар ярдәмендә иганәчеләргә таянып грантлар отып алып бара. Бина ремонтының озак елларга сузылуы бар. Ләйсән Ханова, Разакиров, яңалыклар. Россиядә 5 октябрь укытучылар көне буларак билгеләп үтелә. Шәһәребездә инде бүгеннән үк әлеге һөнәр ияләрен хөрмәтләү башланды. Орган залында мөгаллимнәр өчен зур концерт оештырылды. Бирдә иң яхшы хезмәткәрләрне дә бүләкләделәр. Чаллының 32 укытучысы төрле дәрәҗәдәге мактау грамоталарына лаек дип табылды.
Бүләкләр Россия Федерациясы һәм Республиканың Мәгариф министрлыгыннан шулай ук шәһәр хакимияте исеменнән тапшырылды. Бүгенге көндә Чаллыда 3000-нан артык укытучы эшли. Минем 40 еллык тәҗрибәм бар, үз һөнәремне яратам, аны алмаштырмаячакмын. Бер матур кич көнендә минем иптәшем эштән кайткачтан мине шулай итеп каршы алды. Мин сиңа шундый көндәшәм, син эштән кайтканда шундый бәхетле булып кайтасың һәм эшкә барганда өшеп барасың диде. Минем өчен ул зур бәхет. Минем өчен яратып эшкә бару зур бәхет. Мин үзем эшемне яратам. Түбән Кама милли паркында Боровецка чишмәсе юлына таба агачлар утырта башладылар. 1 октябрьнең 15-нә кадәр 1000-гә якын төп яфраклы агач утыртылачак. 2010 елда бу урында янгын чыккан иде. Ылыслы агачларның шул вакытта агач кәүсәләренең аскы өлеше зарарланып калды. Кайберләре курыды. Шуны күздә тотып, бу ел бирегә яфраклы агачлар утыртып карарга уйладылар. Чөнки алар туфракны ныгыта һәм бик күп авырулардан саклый. 40-50 елдан монда бу агачлар шаулап утырачак ди урманчылар. Биредә бүген үз теләкләре белән экология биология үзәге укучылары һәм чүпчәргә урын юк дип аталган иҗтимагый оешма яшьләре килгән иде. Төпләре янгач менә берничә елдан ул агачлар кибеп ава башлады, кырдылар. Шуңа күрә без аны алдык. Хәзер яңадан почваны яңартыр өчен менә шундый лиственница агачлар утырабыз, лиственный агачлар утыртабыз. Алар җирне яңарталар. Аннан соң алар янда үсә башлый инде. Менә бу ылыслы агачлар үсә башлыйлар. Шәһәрдәшебез Румия Әхмәдуллина Леди Прикамья бәйгесендә җиңү яулады. Татарстан кызлары арасында титул өчен көрәш 2 ай дәвам итте. Алар кастинг үтте, модельлек агентлыгында укыды, социаль чаралар үткәрде. Җиңүче таҗы һәм төп приз иясе белән безнең иҗат төркеме очрашты. 19 яшьлек Румия Әхмәдуллина Кама буе гүзәле бәйгесендә җиңеп, диплом, кулдан ясалган таҗ һәм Европа буенча туристлык юлламасына ия булды. Ул булачак акушер медицина көллиятының 4-нче курсында белем ала. Алга таба да мондый бәйгеләрдә катнашырга ниятли. Бу конкурс мотор кызлар конкурсы гына түгел, һәм зур йөрәкле, бик акыллы, ярдәм итәргә тырыша торган кызлар өчен конкурста булды. КДМЦда больничный клоунер булып йөрдек. Анда яткан, үзләре генә яткан балалар белән уйнап, аларның кәефләрен күтәрдек. Без бик зур эш эшләдек. Үзебез җыенып, картлар йортына барып, аларга концертный программа оештырган идек. Конкурс шартларының берсе иҗади чыгыш. Танылган синий платочек җырына Румия бию башкара. Шәһәрдәшебезнең бәйге дәвамында рухландырып торучы әнисе. Кызым Румия бу конкурста катнашачагын кайтып әйткәч, мин башта аптырап калдым. Тагын кая җыенды инде бу дип. Без аның белән ике дус кыз кебек яшәдек гомергә. Бөтен нәрсәне уртаклашып, сөйләшеп, шуңа күрә аның бу адымын бала шулай теләгән икән, мин аны уйладым инде булышырга аңа бу эшендә. Кызлар арасында хәйрия инде яшәү мәгънәсенә әйләнгәннәре дә бар. Алар арасында Нурия Нуриева, ул бәйгенең беренче вице-гүзәле. Хәйриячелек белән күңеле кушканга шөгыльләнә. Моңа кадәр үк мин күп кенә хәйрия проектларын оештыруда катнашкан идем. Мине шәһәр күләм чараларны үткәрүгә чакыралар һәм бик теләп моңа риза булам. Алга таба да иҗади һәм рухи яктан үсәргә теләүчеләр өчен мәдәни күңел ачу чараларын оештыруны дәвам итәчәкмен. Бәйгене оештыручыларның төп максаты кызларны хәйрия акцияларына һәм социаль яктан якланмаган кешеләргә ярдәм күрсәтергә җәлеп итү. Красивые девочки делают добрые дела, и на них смотреть хочется. Матур кызлар игелекле эшләр башкара, аларга кешенең карыйсы килә. Барлыгы 50 мәртәбә без инвалид балалар янына бардык, 5 өмә оештырдык, 12 тапкыр балалар йортында, социаль приютларда тәрбияләнүче балалар белән күрештек. Оештыручылар монда игелек конкурсын киләсе елда да үткәрергә җыена. Теләге булган һәркем республика һәм шәһәр тормышын яхшыртуга үзеннән өлеш кертә алачак. Ләйсәнханова, Рима Алексеева, яңалыклар. Бүгенге менә шулар яңалыклар иҗат төркеме атналык эшен төгәли. Җомга кичләрегез һәм алдагы ял көннәре исән-имин һәм күңелле үтсен. Сәламәт булыгыз.